Аязлы таңнары. Йыллар үтә. Һәр ел тарихта үзенең изен калдыра. Йыллар көннәрдән тора. Һәр көн таң белән башлана. Һәр таң я шатлыклы, бәхетле көннең башлангычы була. Я күңелләрне тетрәтерлек кайгы хәсрәт алып килә. Ләкин таңга гына карап көннән нинди буласын алдан чамалап булмый. Менә шундай таңнарның берсе 1941 ел 22 июнь, якшәмбе көн. Кояш чыгарга иртәрәк әле. Кешеләр тыныч йокыда. Бөтен табигать сихри тынлыкка чумган. Кайдадыр еракта чуть-чуть итеп сандугач сайравы гына ишетелә. Шушы тынлыкны бозып, кинәт көнбатыштан самолетлар гөрелтәсе ишетелә. Шомлы үкрү тавышы көчәйгәннән-көчәя бара. Кешеләр ни булганын аңлап бетергәнче, йөзләгән, меңләгән хәрби самолетлар тыныч шәһәрләр һәм авыллар өстенә бомбалар яудыра башлый. Күп катлы йортлар гөрселдәп авалар. Күккә тузан болыты күтәрелә. Котлычкыч янгын башлана. Дөньяның асты өскә килгәндәй була. Урамнарда, юлда очраган бөтен нәрсәне вата-сыта киләүче свастикалы танклар, бала-чаганың, аналарның очынып елаган тавышлары, кан, үлем. Тиздән радио туган илебезгә фашистлар Германиясының хыянәтчел һөҗүме турында куркыныч хәбәр тарата. Бөек ватан сугышы менә шулай башлана. Һәр кем өчен дә авыр сынау еллары башланып китә. Сугыш чор балалары ачлыкны да, ялангычлыкны да кичергәннәр. Хәзер сезнең игътибарыгызга сугыш чоры балаларының истәлекләрен тәкъдим итәбез. Менә мин сугыш башланганда миңа 1,5 яшь булган. Сугышның башланганын белмим. Сугышның беткәнен бик яхшы хәтерлим. Безнең Бәргәр дигән авыл, зур авыл түгел, әниемнең авылы. Әтием үзе минең Саусхан дигән авылдан сугышка киткәннән соң әнием үзенең туган авылына кайтып без анда тордык. Сугыш беткәнне бик әйбәт хәтерлим. Чөнки без урамда ул кадәр күп кешене мин күргәнем дә юк. Сугыш беткән көнне барлык кеше урамда иде. Карты, яше, бала чагасы. Тормышлар улак бик авыр булган билгеле. Кияргә булмаган, ашарга булмаган. Урамда халык кем нишләгәнен аңлый алмыйм мин бала булгач. Кем йырлый, кем елый, кем берсе белән сөешә, кем җирдә тәгәрәп елый. Менә шул хәтеремдә ятып калган. Сугыш беткән көн булган күрәсем ул. Аннары зурлар флаг күтәрделәр. Менә шул флагтанмы кайдандыр кызыл чүпрәкләрне йыртып, безгә кызыл чүпрәк ленталардан күкрәкләребезгә бәйләп куйдылар. Зурлар янында бергә җырлап әйләндек. Менә шул хәтеремдә калган. Ул көнне инде сөйләсәң, ул 5 минутта сөйләп бетерә торган әйбер түгел. Аны китап итеп яздым мин, «Мы дети войны», һәм аны Себер татар теленә күчердем. Без сугыш баллары дип. Нәрсәне тагы әйтеп китәсем килә. Менә без сугыштан соң балалар дөньяның ниндиен генә күрмәдек. Хезмәтен дә күрдек, ачлыгын да күрдек, ялангачлыгын да күрдек. Тормыш шул кадәр авыр булганга күрә, без бик тырышып яшәдек. Күз алдына да китерә алмыйсың, бер көнне дә эшләмәйм, бер көнне дә хезмәт кылмый яшәгән вакытны. 2нче класста укыган вакытны беренче мәртәбә колхоз басуына чыгып башак чүпләдек. Аякка кияр юк. Сентябрь айы ялан аяк без башак чүплебез. Аннары аны стаканнар белән бездән үлчәп алалар. Аннары безгә рәхмәт әйтәләр. Шундай чорлар булды. 7 елгырга да йөрдек. Хайваннарга ашар өчен яфрак сындырырга да йөрдек. Барысы да булды. Ашарга юк, кияргә юк. Менә шулар истә калганнар. Сугыш чоры балалар дип әйтсәң,
Аны искә төшерү дә бик авыр, сөйләү дә бик авыр. Шуның өчен мин аны илап аралаш булса да истәлекләрне китап итеп ясарга тырыштым. Барысын да сөйләп бетерә алмыйм. Кичә утырып җиңү көненә дигән шигырь яздым. Хәзер сезнең карамакка шул шигырьне укып китәсем килә. Җиңү көненә. Котлы булсын дуслар җиңү көне. Бу көнне сез котлап килегез. Сугыш һәм тыл ветераннарына җиргә чаклы башны иегез. Азат итте бөтен Европаны. Дошманны önünә бикләде. Ил белән яуланды бөек җиңү. Миллион җаннар белән түләнде. Бала чактан йөрәккә уелган зур җиңүне бәйрәм иткән көн. Куанычлан иртеш тынып калды. Шатлык уртаклашты язгы төн. Күкрәкләргә кызыл чүпрәк, тасма, колгага әләм бәйләдек. Балалар да җиңүчеләр сыман җырлап урамнарны әйләндек. 30-ларда, 40-ларда туган, ни күрмәде сугыш баласы, күпне күреп, күпне кичерсә дә, исән әле сагыш баласы. Бу тиңдәшсез көрәшләрдә алган төзәлмиләр әле яралар. Изге корбаннарның җаннары мәңгелек ут булып яналар. Гасырларга тулар хәсрәтләре, онытылмый белгән күргәннәр. Бик күпне күтәргән күкрәкләрдә тынычлык дип тибә йөрәкләр. Илдә тынычлыкны саклап тора. Улларыбыз хезмәт сафында. Сугыш һәм хезмәт ветераннары торалар тынычлык сагында. Күкләр, җирләр, сулар тыныч торсын. Ата белән үссен балалар. Ирләрне хатыннар, егетләрне сөеп уятсыннар аналар. Тыныч йокласыннар күпне күргән карт аналар һәм карт аталар. Дуслыкта, туганлыкта яшик дип, йөрәкләргә безнең язылган. Дошман күрсен, яшен уты белән тынычлык дип күккә сызылган. Балаларны тыныч йокысыннан сыерчыклар сайрап уятсын. Илебезнең мул иркен күгендә күгәрченнәр гөрләп уйнасын. Сугыш һәм тыл ветераннары сез яшәгез күңелле бер рәхмәткә. Илгә тынычлык бүләк иттегез. Чынлап лаек олы хөрмәткә. Тыныч кырлар уңыш бирсеннәр һәм мул елгалар агып торсыннар. Күктә кояш гел елмаеп торсын. Гөлләр матур чәчәк атсыннар. Бик зур рәхмәт.